Жилмінің 75 еллығы оңайыннан Түбән Камы монументлары яңа түс алашақ. Үйрену тревогысы. Түбән Камыда хәбәр иту системасы текшерілді. Жырлы мұңлы тұрмыш. Үзіштен ветераннар арасында 7-ші ижади фестиваль ұзды. НТР каналы үзішін дәвам етті. Сіз яңалықлар топшыруын қарисыз. Студияда Рустам Асадуллин, хәйірлі кеш. Түбән Камы шәһәре монументы тулысынча яңартылачақ. Ремонт эшләренә 75 миллион сум акча бүлеп бирелә. Реконструкциядән соң биредә хәтер павильоны да барлыкка киләчәк. Райондагы һәйкәлләр дә яңарыш алдында. 36 монумент ремонтка мохтаҗ. Бүген район советы депутатлары күчмә утырышта аларның халәте турында фикер алышты. Һәр елны кызыл кирпеч үзенә дымны алып, җәеп килә дигән стенаны, плитаны куптарып чыра. Моны беренчедә тутатып булмый, только махсус сүтеп, шушы размерда или монолит, или тимердән каркас ясап, бу плиталарны яңадан урнаштырырга. 13 ел үзен сиздірі Шәңгәл шауылындағы монумент жимірлі алдында тұра. Әлгі хайкелді 186 солдатының есімі мәңгіләштірілген. Олар бейік ватан соғышында қатнашушылар. Хәзір монумент ремонтқа мұқтаж. Сметы ясалмаған әлі. Сметын ясара керек. Но мені өзім тәқдимім шул. Бүгін күнде бүтін ел бойынша шушындай памятниктер өздері шушындай ремонтларға тәләп етіп тұралар. Хәм аны республикама федерал көлемінде ме программа яса, бұл памятниктерге хөкімет ақшасына ремонт ясамды сұраймын мен. Түбән Камы районында 36 монумент ремонтқа мұқтаж. Әлеге есімлікте Байғыл ауылы хайкәлі де бар. Яков Бикиев үшін ол айрыша қадірлі. Монументіні әтесі ясаған. Ярты ғасыр ішінде ол енді нық таушалған. Ауыл старостысының ең зор қиялы аны рәтке кетіру. Бұл памятникті ремонтларға керек. Тәртіпке кетіруге керек. Ағаштар отырттырбыз. Бұл отырға да орындар болсын. Кім киле, уйланып, әзірек отырға тиеш, уйларға тиеш, неді әтейлер, нейлер, неді шлер, шледілер, біздің үшін, біз матур етіріп ешер үшін. Күрші Байдан кені олында ешеушілер ісе, яңа мемориал түзу тұрында қиялана. Орынын енді сойлағаннар, сквер үшінде мейдан шық бар. Хәзір финанс мәселесін ғына хәл итесі қола. Бүгін район советы депутатлары ауыллардағы хайкерлер тұрышын қорап шықты. Түбән Камы шәһәре монументында да зур үзгәрешләр көтелә. Һәйкәлне реконструкцияләүгә 75 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Эшләр 2-нче елга башланачак. Гүлия Нигматуллина, Алсу Арысланова, Рафаил Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Түбән Камыда хәбәр итү системасы тикшерелде. Төгәл сәгать 10-да шәһәр һәм районда каты тавышлы сигнал бирү җайланмалары кабызылды. Ул ашыгыч рәвештә халыкка гадәттән тыш хәлләр чыгуы турында хәбәр итү өчен кирәк. Сирена тавышын ишеткәч, куркып калырга кирәкми. Әлеге шара системаның техник хәлен һәм төзеклеген тикшерү максатында үткәрелә. Коткаручылар әйтүенчә, бәлә каза чыкканда, беренче чиратта телевизор яки радио кабызу зарур. Андагы хәбәрләрдән алга таба нишләргә кирәклеген белеп була. Камы елғасында боз китті. Табиғатның язғы яңарыш Түбән Камылылар ел сайын күтіп алам. Әліге хафаланырға сәбәп юқ, дей білгішілер. Хәзірге вақытта су күрсәткіші 51 метр, 23 сантиметрні тәшкілете. Тек жылытып жіберсе, әлігі сонлар өзгәрірге мүмкін. Язғы ташу вақытында шәхәр құтқарушылары тәулік дәуамында кезу тұра. Сөз оңайынан, ұзған елінің шушы шырында Камы елғасында су күрсәткіші метр ярымға юғарырақ еді. Түбән Камыда санитар-экологик 2 айлығы башланды. Оның төп мақсаты шәһәр урамларын һәм ишегалларын тәртипкә китеру. Біріншілерден болып жиыштыру эшләренә Тұрак коммуналь хужалығы предприятиесе вакилләре кіріште. 200-гә яқын кеше қар үйімләрін таратты, шүп шарларын жиыштырды. Тулырақ алдағы материалда. Қор үйімнәрі тобадағы мой кібік күзге қорап, ірісе да тұрақ үртлар білен идәрі етуші ұйышма қызметкерлерінің үшләрі жетерлік. Нәк олар зұр өмәге старт берді. Түбән Камда санитар-экологик 2 ойлығы башланды. Оның мақсаты шәһәр урамларын һәм ішігі оларын тәртіпке кетіру.
работник кебек эшлибез инде. Жыйылышабыз да бригада белән. Бик рәхәтләнеп, хәерле җәйләр килсен. Куанып шатланып эшләргә язсын һәрберебезгә. Язгы жиыштыру эшләре эш этапта узачак. Кар иемнәрен тарату, чүп-чарларны жиыштыру, бордюрларны огарту. Маңгай тире түгеп эшләүче ишек алды жиыштыручыларына студентлар, предприятие һәм оешма хезмәткәрләре дә ярдәм итәчәк. Һәркемнең үз участогы бар. Махсус техника да читтә калмый. Быел кар күп булды, эш итәрлек. Санитар, экологик, ике ойлығында тілегі болған хәркім қотнашу олай. Иң актив түбен камулар оқшалата бүлек тауларға мүмкін. Шәһәрдә эко-йоз бейгісі бошланды. Жүңішілер 5 номинация бойынша ошықланашақ. Конкурс материалары экранларда көрсәтілген адрес бойынша қобыл етілі. Альбина Вәлиева, Рафаэль Рақипов, НТР Йонклары. Томшыдан күл жиыла. Тынышлық проспектында яңа керәшін шіркәуі қалқып шығашақ. Ғибәдет юрты тулысынша қалық күші хәм иғанәшілер ярдәмі білен түзілешек. Исігізге түшірем, 2 йыл әлік вақытлыша храм түзілі. Мұнда дини юлалар ғибәдет қылу керәшін тілінде үткәрілі. Нәқ әлігі бұрынғы мәдәниет сағында тұрышылар яңа шіркәу түзі тәқдимі білен шыға. Оның проекты инде әзір. 2 қатлы бина 400 кішіге есепленген. Ол шәһәрнің бір безәге боларға тиеш. Шәһәр түзілген Крешеннер ауылында башта Чепия, Афанас ауылларында тоже субай. Алар Крешеннер бірінші халықлар Крешеннер болғанлар. Сөйтке, может, көбісі йоқтыр енді аларының. Но аларының балалары қойдадыр шлилер койдадыр урнашканнар инде яңа йортларга, но аларга да күңелле булыр е, үз телләрендә теләк алып бару. Җырлыйларда, бийләрдә сәнгатьле итеп шигырь укыйлар. Түбән Камада матур гадәт буенча ветераннар арасында иҗади фестиваль узды. Аның катнашучылары үзешчән башкаручылар. 70-кә якын кеше сойлап алу туры аша узып, финалга кадәр барып җитә. Игътибарыгызга гала концерт мизгелләрен тәкъдим итәбез. Рәүзә Кәримова һәм Римма Илюшкина җырларын сәхнә артында кабатлы дуэт тере тавыш белән эшли. Алар төрле концертларда чыгыш ясыйлар. Бу юлы үзешчән башкаручылар бәхетләрен ветераннар арасында үткәрелә торган иҗади фестивальдә сынап карарга була. Менә икебез генә очрашканда шулай җырлый башладык, тагын вроде получается, шулай итеп концертларда да бергә җырлый башладык. Күбесенчә безнең бергә җырлый торган җырларыбыз лирический. Ну, халыкка шыбыга инде үзебезгә бирек ташый. Бу вакытта сәхнәдә крешеннәр ансамбле җырбүләр белән шаккатыра, гармунчылар күңелләрне дәртләндерә, сугыш турында шигырьләр яңгырый. Ветераннар арасында фестиваль 7-нче тапкыр үткәрелә. Ул җиңү көненә һәм Татар автоном Совет Социалистик Республикасы оешына 100 ел тулуга багышлана. Финалда иң сәләтле һәм тормыш яратучан ылы буын вәкилләре чыгыш ясый. Жюри иң-иңнәрне дипломнар белән бүләкләде, тик ветераннар белдергәнчә, биредә җиңү-җиңелү мөһим түгел, дип максат туган илгә булган мәхәббәтне җыр, бию һәм шигырь аша җиткерү. Альбина Вәлиева, Евгений Лызаев, НТР Йонклары. Әтүбән Камалы Владимир Ангариков ношар күрешілер арасында үстел теннисы бойынша Россия чемпионатында қатнашашақ. Республика ярышларында жиңу шундай мүмкінлік бере. Біздің командада 6 кіші бола. 3 ират һәм 3 хатын-кыз. Аның нәтижәләре буенча Владимир белән Румия Ангариковлар медаль яулыйлар. Түбән Кама җыелма командасы Казаннан гына калышып, 2-нче урынга чыга. Россия чемпионаты бу елларда узачак. Әйтергә кирәк, мондый дәрәҗәдә җиңү Түбән Кама спортчылары өчен яңалык. Татарстаннан 3 кеше сайладылар. Берсе 3 кешенең арасыннан берсе безнеке. 8 команда уйнаган чагында 50 дәгән кеше арасыннан безнең түбән камы
спортсмены элеккеш ул бик яхшы. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашар хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 8917-93-73-077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгінгі мен шулар, мен Рустам Асадуллин, сіздің білен келесі ұшырашуларға қадар сауылашам. Исен, имен болығыз. Үшінші апрельді Түбен Камыда құяшлы күн болашақ. Күндіз температура 3 градус жылы болса, түнлі минус 1. Атмосфера басымы түрік мұж бағанасының 354 мм тәшкіл етті. Отна дауамында куяшлы күннер сокланашақ дейшіткіре синоптиклар.